Сәнәрмесез, саулармысыз? Әйші проекты тәқдим ите өр-яңа тапшыру. Бәтәш тәгәрмәш исемле булачак. Haval Julian Россиядагы иң популяр һәм иң сатыла торган машиналарның берсе. Кемдер аны Хавал ди, кемдер Хавал ди. Ләкин без ади татар жанлы кеше буларак авылларча Хавал ди яшәкбез инде. Һәр чыгарылыш сайын без берәр татар гәҗите журналы матбугаты редакциясына килеп, монда эшләүче хезмәткәрләр белән автомобиль дөньясы турында фикер алышачакбыз. Кытай машиналарына мин булай куеп идем. Заводтан сразу коплап куегыз инде. Менә бит ярар, менә моны төзәтеп була әле, тәгәрмәшне чыгарып. Моны бит ничек коплыйсың? Ишек алыштырырга кирәк бит. Яңа Тегене шулай үкерә бик катайма. Теге үгезне сойган шикелле. Мин үгез сойган кеше түгел, ләкин нигәдер үгез шулай үкерәдер сыман. Син сойган бармы үгез? ничек күтәрелмәй әле. Катай икән инде. Менә беренче минусын таптык. Һәм башлыйбыз бу музыкаль күчтәнәчебезне безнең тапшыруның саундтрегына әйләнәчәк Алт Канатның 167 ат җырына. 167 ат җигелгән капот астында. Бәтәш, тәгәрмәш, бәтәш, тәгәрмәш. Сәнәрмесез, саулармысыз? Әйші проекты тәкъдим ите өр-яңа тапшыру. Бәтәш тәгәрмәш исемле булачак. Аның алып баручылары без Ленар Закиров Һәм мин Зөлфәт Галимов. Зөлфәт Галимов автомобильләр буенча белгеч, Соба егете, 26 яшь, Казан федераль университетының журналистика факультетін тәмамлый. Яшь ТНВ телеканалында Соба район газетасында каләм чарлый. Әмма көннәрдән бер көнне Зөлфәт иҗаттан автомобиль дөньясына кирип шума. Шулай итеп каләмне күпчәккә алыштырырга карар кыла безнең автоэксперт. Зөлфәт белән бергә без сезне автомобильләр дөньясына алып кирип шумдырачакбыз һәм сөйләшәчәкбез бу тапшыруда Россиядә сатыласы машиналарны ничек сайларга кирәклеген энә күзе аша үткәреп, тегәки бу машинага диагноз куячакбыз. Без бүген хәзер Хавал Julian машинасын карыйчакбыз. Haval Julian Россиядагы иң популяр һәм иң сатыла торган машиналарның берсе. 2023 елда 55 меңнән артык тапкыр сатылган. Россия базарына 2021 елда үтеп керә. Ул чакта ким дигәндә 1 миллион 200 мең сум тора. 4 елда бәясе 800 мең сумга күтәрелеп 2 миллион сумга җитә. Бу әле машинаның минималь бәясе. Белгечләр исәпләп чыгарганча, Haval Julianны 5 ел эксплуатацияләү, ягъни асрау машина йөртүчегә 1 миллион сумга төшә. Бүген әйткәнебезчә, безнең обзорда Хавал Julian. Кемдер аны Хавал ди, кемдер Хавал ди. Ләкин без ади татар жанлы кеше буларак авылларча Хавал ди яшәкбез инде. Шуны әйтеп китик инде, безнең әзрәк статистика ягында хәзерге вакытта Россиядә иң күп сатыла торган иномарка шушы булып бара. Ул безнең Китай ягыннан кайтартылган инде. Монда 1.5 мотор тора, ул объемы инде кеше, һәм анда турбированный двигатель. Бу хәзерге вакытта бездә полный комплектация бүгенге көндә. Монда инде панорамалар, бүтән нинди функция була ала, безнең дөньяда диек инде. Почти бүтәнесе бар. Полный привод. Тәбәнәрәк булса да машина, ләкин миңа калса ул үзенчә булыша, барыбер вакыт төякләрдә дә булышып үзен чыгартырга булышыр дип ышанып калабыз инде. Һәм инде монда пассажир сиденьесенә киттек. Монда күргәнегезчә ак салон һәм кара обшивка. Зөлфәт, менә кайбер кешеләр бит ак төстән курка, ул тиз пычранырга мөмкин. Менә ул очракта син мондый кешеләргә нәрсә әйтә аласың? Ак төсең булуы миңа мәсәлән ошый принципе ничек мотор тора ул. Да, ак төс тизрәк пычрана, аны күбрәк карыйсы, ләкин күңелгә ята икән аны алырга кирәк инде. Зөлфәт, менә мәсәлән машинадагы менә мондый ак төстәге әйберләрне нәрсә белән ышкысаң, юсаң яхшырак? Ниндирәк Мин мәсәлән үзем салфеткага йөртирим влажный, һәм шуны пычранган күрүгә сразу сөртеп аласың, ул сине гомерлеккә булмаса да күпмедер озынайта инде үз гомерен. Ләкин инде химчисткалар кирәк, сүздә юк, ансыз да булмый. В основном шул химчистка булачак. Сезгә булышу. Аннан соң инде менә урындыкларга килеп әйткәндә инде безнең барые до рестайлинг, монсы рестайлинг уже. Монда инде подогрев сиденья, пассажир ягында һәм электропривод. Менә булай торып алга гына бара, артка күтәреп була. Ничек күтәрелмәй әле.
Кытай икән инде. Менә беренче минусын таптык. Мин үзем водитель ягында гына утырып йөргәч, мин бу ягы күтәреләме икән, юкмы икән дә белмим. Ләкин минем як күтәрелә инде. Менә бер ширин таптык. Әйе. Бу ширдә түгелдер инде, бәлки заводтан шулай эшләнгәндер. Ләкин менә оказывается күтәрелми икән бу ягы. Әйтәм, мин пассажирлар ничәптер тәбәнәк аста йөриләр. Менә арткы якка китсәк, монда безнең сумкаларда инде шунысы бар. Арткы якта да шулай ук подогрев сиденье бар. Стеклоподъемниклар һәм миңа калса, монда рәхәт утыру. Ленар, син озын кеше бит инде, миннән озынрак. Бер карасаң, менә син алда утырып бардың әле генә. Мин синең артыңда утырам. Һәм минем менә моннан урын җитәрлек. Миңа артта урын рәхәт. Менә монда аска тыгып була аякны. Аякны җәеп утырып була инде. Әле бу артка хәтле барып җиткән килеш. Шушы төрдәге машиналарны карасак, ул Джейлиларның, мәсәлән, кысырынкырак минем өчен инде. Мәсәлән, мин дә теге бәләкәй кеше түгел бит. Шуңа. Монда менә шунысы артта утырдым, мин беренче тапкыр артка утырдым әле, кстати. Панорама ничек тә матур. Кайчан алдың әле? Мин сентябрь ахырында. Аңа хәтле Япония сые. Mitsubishi Lancer. Ничә баны саттың? Акча күп сорый. Теге барбар. Әйе, хәзер бит инде чит ил машиналарын аны безнең илдән китте. Һәм ремонт ясау, бар елы барган саен да ремонт сорый ул. Бар кесәгә бәрә. Лучше яңа машина алып куеп, тынышка йөрүең дип әйтәм инде. Анысы минем шундый минусы бар. Минем хатын бәләкәй буйлы. Һәм ул Минус дисең. Юк, минус. Юк, аның минем машинам минусын күрсәттерә, аның бәләкәй булуы. Минем ул чыкканда менә монда аягы белән тия дә, ышкыла да, һәм аның арткы ягы пычрана. Ул кайбер вакытта минеке дә шулай. Чөнки ул менә монда капланып бетмәгән. Менә ул минем өчен теге огромный минус тире инде. Мондый зур машиналарда чыгу булай да авыр. Менә чыкканда шуның заводтан сразу каплап куйыгыз инде. Менә бит ярар, менә моны төзәтеп була әле, тәгәрмәчне чыгарып. Моны бит ничек каплыйсың? Ишек алыштырырга кирәк бит. Яңа булдыра алмый торган нәрсә. Смотрите. Всё ясно. Тяп-ляп не делайте. Шуңа күрә теге менә шундый огромный минусын мин шуңа кертергәм. Һәм икенче минуска киттек. Менә электрический юк. Үзең ашасы. Әйе. Багажник монда зур диерим, теге үземә карата теге әллә зур күп әйбердә йөртмим, но миңа җитәрлек монда. Багажник теге тагын да күбрәк габаритный нәрсә кирәк икән. Сиденьяларны төшереп була, 60-ка 40 диләр инде. Водительдә әйткәндә монда икесен төшерәсең бер юлы, һәм монсын берсен генә төшереп була инде. Мәсәлән, аерым монсын гына да төшереп була. Шуңа 60-ка 40 дип әйтәләр инде үзенчә. Багажник зур. Теге арткы яктан килгәндә дизайн үзгәрде, алдагы Хавал Джолионнардан инде. Шулай ук пассажир ягына килгәнче намысын күрсәтәсе килә. Монда 92-ле бензин салырга дигәннәр. Но мин хоть шунда Лада Грантада йөрим, хоть шунда Хавалда йөрим. Барыбер 95 минимум салырайым. Моңа да мин 95 кенә салам, һәм гел бер заправкада гына. Әйтмим яны, но бер заправкада гына салам. Наконец-то үз урынына барып җиттем. Хәзер тиз генә күрсәтәм. Менә күтәрелә төшә. Бер шуласы юк. Менә. Ярый, синең ягыңда яхшы. Әйе, менә сиденьялар. Менә, аннан соң пычрану ягыннан дигәнсек. Менә. Уже пычрак. Әйе, менә уже пычрана башлаган. Менә ул ягын ничек юларга була шулай? Химчистка. Чөнки моны мендәрләрне никак. Хәзер утырыйм. Әйдә утыр. Әйдә, син дә кунакка керәсеңме? Садись. Бәтәш тәгәрмәш. Дуслар, Бәтәш тәгәрмәш тапшыруы кысаларына тагын бер сәхифә чыгачак. Һәр чыгарылыш саен без берәр татар гәҗите журналы матбугаты редакциясына килеп, монда эшләүче хезмәткәрләр белән, журналистлар белән, каләм әһелләре белән
Автомобиль дөньясы турында фикер алышачакбыз, сөйләшәчәкбез. Бүген исә без килдек кунакка Татарның төп басмасы Ватаным Татарстан газетасына. Илназ Фазулин, Ватаным Татарстан газетасының баш мөхәррире, Toyota Venza'да йөри. Минем иң беренче машина ул Каблук Москвич бар бит. Беләм, нәтиҗәдә йөртә иде ул машинаның заманы. Мин анда бик кичкенә идем. Шу вакыйганы тиздән сөйләп алам. Әти эштән кайтып туктады да, капкага, авылда яшибез бит инде. Капка бар. Капкага килеп кайтып туктады дагы, аннары капканы ачып, ишек алдына кертер өчен безне утырта инде. Абыйны яки мине инде ширатлаштырып. Һәм абый анда керәсен дәген турыда йорт тора инде, үй тора, машинаны бурып куярга кирәк. Абый бурып куйды, машинаны кире чыгарып, мине утырттылар дагы рульгә. Рульгә иде, рульне бурырга гына. Һәм кирип китте дә әти, мин туп-туры өйгә килеп бәрелдем. Бурып куйган. Бу иң беренче минем машина рулена утыру. Яшым хәтерләмим, 6-7 яшь булгандыр инде. Тукта, син менә кара шул машина белән килеп бәрелгәч, аннан нидә бер курку булгандыр бит, яңадан машинага утырып, тагын яңадан килеп бәрелермен дип. Юк инде, туктырам, бу бик балачакта. Анда инде мин рульнега туттым, нишләптер әти анда ул инде бәрелү анда 60-70 шақырым тизлек белән түгел, анда 10-20 булгандыр инде, әкрен генә инде. Әмма үзеңнең рәсми һәм сатып алган беренче машинаң нинди иде? Renault Sandero инде бу. Һәм аның хуҗасы да шактый танылган журналист Искәндәр Сиражи. Ого. Мин аның машинасын алдым әйт. Аның итеп ялгышмасам бер машинасына утыртып яндырганнар иде әйеме? Дәйе булды ул. Ансы бу машина түгел, ул аннары салган. Ул заманда уның Искәндәрнең 3000 машинасы бар иде. Бер юлы. Бер юлы кулында. Аңа нәрсә кирәк булды микән бер юл 3 машинада йөрү? Ну, журналистлар начар яшәделәр бит. Менә үзегез хәзер яшәгәннәрдә. Илнар Хуснуллин, Ватаным Татарстан газетасы баш мөхәрриренең беренче урынбасары, Toyota Corolla'да йөри. 2008 алдым праваны. Аларга ергә турып килде, ничек чыкты, чөнки без өйләнештек. Фатир күренми, нәрсә эшләр кирәк, бала тура тора. Машина алабыз диләр. Минем бит бу вакытта права юк, шуңа күрә тавыш бирү хукукы юк. Хатын белән әйттеләр, Матиз алабыз. Элитный пацанчик, бу вакытта яшәк, мен Матиз янына да килми, пойму, пацаны не пойму. Как нормальные пацаны. Шампуры дайте, если. Чепыркы бит бу вакытта. Юк, булар апаттар Матиз инде, чөнки кредит миңа рәсмийләштереп белдиләр, шуңа күрә мин тагын бер тавыш бирү мөмкин кимеде. Кайттылар да машина алып кайттылар, ике атнадан Ләйсан апагызның авыру икәнен билгеле булды. Сохранение кирде бу. Аннан чыкты, ике атнадан сеңлемнең туена. Без машина белән кайтабыз дигән хәбәр китте бит авылга. Машина белән кайтабыз. Матиз. Ләйсан апагыз кайтты ятсын. Кайта алмыйм инде. Ул вакытта компанияны аша йөрибез. Ул вакытта компанияны аша бик буш юл иде ул компанияны белән чистай арасы. Чөнки Түбән Камадагы бензин заводлары ачылмаган, фурлар юк. Онда минутка бер машина алып килдем. Әйтәм, утырып карыйм әле син, без пантау кызлар машинага. Утырдым, киттек. Әйтеп, машина икән бу. Шулай җиргә башладым, укырга кирдем. Праваларны шуннан бирле машина эшкә. Зөлфинур Шайдулова, Ватаным Татарстан газетасы редакциясында офис-менеджер, Chevrolet Aveo'да йөри. Siz kündəlik yürüsünüzmü o maşinada, yoki indi yollarda gınamı, işkə gınamı? Gündəlik indi işkə kiləm, işdən qayıtdam, qayıdır barası yerim var ikən, əlbəttə maşinada baram. Yürüsü kilməyik həzір. Qozunda nindi sizə qaraş, xatan qızlarga bile maşinaya yürütkündü? No, sizilə indi, sizilə iratlardan əzərək şunday skeptический qaraş, azağıraq toxtab тұрсаң, светофорда мәсәлән, муеннарын бұра-бұра қарап кетелер, енді рульда кім екен, аха, қатын қыз, значит, все нормально. Мен өзім қатын қызлар иратларға қарағанда машинаны аккуратныйрақ йөртә дип саныйм. Да ладно. Риман Гыйлемханов, аксакал журналист, Ватаным Татарстан газетасында эшли, Toyota Corolla'да йөри. Әйтәләр, ирләр турында машина аларга икенче хатын кебек, әйме? Син бу фикер белән килешәсеңме, әллә сиңа машинада ул дәрәҗәдә якын түгелме? Ул икенче хатын микән, беренче түгел микән әле? Булырга мөмкин. Чөнки аның белән вакытны күбрәк үткәрәсең, беренчегә хатын. Кадерле хатын, Аллаһ һәм моны бит эф итеп кенә торасың машина. Әз генә
Ят тавыш килсә, кирене башласа, шунда күрсәтәсең. Aynen. Хатын түзәң, олай. Мин машинага утырмыйча булдыра алмыйдыр инде. Электә шулай инде, хәзердәме? Менә чөнки минем әти авылда беренче мәртәбә машина кайткан кеше. Ого. Сугышат. Җиңел машина, Бу ашыгы. трофейный. Улар нинди акча алды микән соң? Белмим, вакытта арзан торганда ул трофейный машина, ул немец машинасы. Шуңа трофейный дип аталар. Ого. Үздә сугышта алган кеше, шуның бөтен аның күрсәтергән бала чагасын утыртып, Ого. җитте ул урамында урманнарга бар кайта дип. Шул күңелгә кергәндер инде. Әти яна лапаска кертеп куялар иде. Лапаска. Ул ялында без киреп, машина ачып бөтен педальләренә басып, ручникларын тарткалап, скоростларга тыгып уйныйдык менә шулай. Ул сездә озак хезмәт иттеме? Ничә еллар булды микән ул сездә? Шактый бер 6 еллап чамасы. Аннан соң инде утага ватылды да, әти яны арча кешесенә сатып җибәрде. Әллә 70 сумга, әллә 700 сумга шунда. Бәтәш, тәгәрмәш. Кіріп отырдық, міне, біріншіден машина реально жылы. Сиденьяларына қушып қойсаң олдан, уже сиденьялары жылынған болайын. Чөнки шунсы бар, біздің MyHaval деген приложение бар. Мына шушындай приложение ол. Аны олдан, мәселен, мына шушы айтырып ашыла ол башында. Аннан соң инде мына шушы айтырып настройкасына кіресің, мында информация бүтін. Мына күпме запас ходы, неше литр қалған бензин. Мында мына ашыгы икән күрсәтә. Машинаны эзләп торып булайын, моннан кушасың. Монда лобовойны жылыттырасың инде алдагы тәрәзәне. Монда үзеңнең градусыңны куя аласың менә. Хәзер кушак тора ул, шуңа үзгәртеп булмый инде. Монда сиденьены менә алдан жылыттырып куеп була. Чөнки алдагы сиденьләргә гына туры килә монсы. Машинаны кайда икән белә аласың. Менә без хәзер вакытта кайда икән. Түгел күрсәтә микән соң? Түгел. Минем шушы хавалның нәсәсе ошады. Булар безнең Тулуда чыгарыла бит инде. Тулуда чыгарылгач, бар безгә гел менә обратный связьга җибәрәләр. Менә шушы приложениедә бездән сорыйлар инде, теге сезгә нәсәсе ошыйм бу машинаның, нәсәсе ошамый дип инде. Һәм анда реально үзгәрешләр күренә. Монда миңа ошамый тошты, мәсәлән, менә даже куштык. Киноны карар өчен мәсәлән айрым флешкарга скачайтып, шайтырып кенә кертеп була. Башка машиналардан? Мәсәлән, мин алдагы машинада инде YouTube'лар бөтен нәрсә уже кертелгән инде. Шунда YouTube'та карап була, ВКонтактеда кинолар кушып, миндә теге үзенчә безопасность ягыннан да начар инде. Но юлда кайыр вакытта теге фон өчен генә кушып куяйм мин анда. Кинолар манда YouTube'тамы берәнди программа, шуларны карап барайым үземчә генә теге ерак юлларга китсәм. Монда радио һәм үзеңнең теге музыка гына. Бик күп машиналар хәзерге дөньяда. Шул Китайдан кирүчеләрдә һәм андагы видларны, бөтен нәрсәләрне аңлап эшләп бетергәнче, анда без сатучылар да әле бөтенсен белеп бетермибез. Чөнки көн саен Китай рыногыннан ниндидер машина керә, бөтенсен дә белеп тә бетереп булмый. Но мин белгәннәрнең арасында бар, баларны поддерживать итәм машиналарда. Менә мондый бюджетта хәзерге дөньяда миңа калса моннан да яхшырак машина юктыр. Үз бюджетында бу даже Бюджеты нинди соң? 2 миллион белән 3 миллион арасында. Даже бөтен скидкаларны хәзер шутласаң, менә бу комплектацияны мин беләм дилерлар где-то 2 миллион 600 тирәсенә бирә инде. Менә 2 миллион 600 белән 2 миллион арасындагы сумма да ул миңа калса менә дигән машинадыр. Аннан яхшыракны хәзер вакытта табып булмый. Монда менә минем урында вентиляция да бар. Миңа калса җәй көне рәхәттер инде. Әле җәй көне йөргән юк. Менә хәзер уже минем подогрев кушык торая. Уже менә суык һава бәрә башлады. Әле менә 1 секундта үтмәгән иде. Сразу бәрә башлады. Менә яңа подогревны куштым. Менә чыгабыз инде. Мультимедиага килгәндә инде монда климат двухзонный. Ул нәрсә дигән? Двухзонный ул мәсәлән минем яктагы һәм орттагы кешеләргә 1 градус куеп була, пассажир якларына инде 2 градус. Мәсәлән, менә мин туңамдый, мин туңатан кеше ди, минем кырыйда инде наоборот истеярак митан кеше бара ди. Менә шулай итеп, ул якта 1 градус тора инде, минем якта 1 градус тора. Ул теге ике якта 2 төрле градус ничек бергә кушылмый микән соң? Аларның шиге ничек кайда? Шиге дип инде, мәсәлән, менә монда минем якта бит инде
үрдіргішер дегенде татарша. Һәм синең артта да менә шунда оста. Менә монда бара инде. Менә шулар бер ягыннан бер һава өрә, икенче ягыннан икенче һава өрә. Мәсәлән, минем якта инде җылы һава була, синең якта суык һава. Һәм инде безнең салонда бер үк һаваны да ясап була инде температураны. Мәсәлән, 22-га куйдык, һәм тыныч кына шулай белән йөрисең инде. Монда кондиционерлар кушып була инде. Обогрев алдагы тәрәзәнең инде җылыткычын. Аннан соң инде артка тәрәзәләрне монда бүтән функциялары бар ансы. Монда автопарковка дигән җир бар. Менә үзе парковаться итә. Аның системасы вообще авыр. Бер тапкыр парковать иткәндә, менә шул беренче тапкыр инде мен килдем, менә мондай, менә булай итеп торырга тиеш бит машиналар. Ул просто параллельный парковка ясады и куйды. Теге линияларга карап тормады, ул машиналар калганнар булай итеп тезелеп тора, ә мин менә булай итеп кирде утырды. Ну, аннан соң авыр ул теге авыр таба урынны, мәсәлән, менә монда пустой бит инде. Ул тапмыйчак. Бик авырдан табачак менә шу урыннан. Бәтәш тәгәрмәш. Минем бүгінгі күнде өзімнің машина Toyota Venza. Һәм эш машинасында да йөрергә туры килә. Ансы санаты, Hyundai санаты, Hyundai санаты. Ул Venzаны күрсәгез, ул инде универсалдан бераз гына бигрәк. Багажнигы зур, балалар җитеп була, әйбер ташып була. Шундый хуҗалык эшләрендә дигән көндәлек эшләргә бер дигән яхшы машина. Бик зур. Үз тормышыгызда ничә машина булды? Үшеу. Нидә? Шул Матис булды берсе, аннары Honda Civic, ул һаман исән әтиде. Менә Toyota Corolla. Ягышыйды бит Toyota Corolla алыштырганда. Honda Civic белән чагыштырганда Toyota бераз катырак, әмма шанслы дәрәҗәдә. Теге син бик рәхәт, Honda Civic бик рәхәт машина, чөнки ул Европа базары өчен җыелган, Anglo Civic дип аталган, ул бик сирәк машина. Казанда 5-6 данәгәдән бар штук бой. Аның миңа бик теге идарә итү бик рәхәт иде. Һәм салоны бик рәхәт иде. Мәтәбәне, җайсызрак. Үзеңнең беренче машинаң нинди иде? Уазик. Уазикмы? Татарстан яшьләренең шул тотылган машина. Исмәгыйль аны барсаңны бәяләйме? Уазикның менә ул чактагы менә ничегрәк дип истә калган, аның йөртүнең нинди кыен яклары бар иде. Аны кыенлыгын сизмәдем. Юкмы? Миңа иркенлеге шигырье. Хатын шуның арткы сиденьесендә бер җиргә барсак, йоклап барады рәхәтләнеп. Кысытмый. Шу редакциянең бит машинасы ул Уазик нәрсә өчен? Баш мөхәррир өчен. Ул вакытта. Аны теге иномаркаларда җирмәделәр вакытта. Ул теге колхоз рәисләре дә йөри дип күрсәтәләр иде фильмнарда. Менә шундыймы? Кәлсә кая бар, буладыр епчә, артада юлларда начар булса, сен дә алга кирип буладыр янга. Менә Уазик ватылган чакта син аны үзең рәтли ала идеңме, әллә бер кеше яла идеңме? Юк, мин аны танышып китеп, икенче АТПда директор белән таныштым да, шуңа кертә башладым. Чәчәк итеп чыгарабыз, аны вакытта кер дип әйтәдер иде. Шул икенлек алыштыра башладым. Аннан соң Нива, аны әтмәдән алдым. Тотылган машина миңа гыйсыз. Сен бик тотылган машиналарга йөрисең. Башта. Бәтәш тәгәрмәш. Так, без тагын хәзер менә бар машинада барганда ниндирәк функцияларын тагын тикшерәбез. Без хәзер режимнарны үзгәртеп карый алабыз монда. Хәзерге вакытта монда эко режимында барабыз. Мин в основном шул режимда барам. Мәсәлән, анда коробка тупиде. Бар, мәсәлән, мин Бүтән шулай үкерә бик катаймы? Теге үгезне сойган шикелле. Мин үгез сойган кеше түгел, ләкин ядер үгез шулай үкерәдер сыман. Син сойганың бармы үгез? карап торган бар. Тотап шулай үкерәме? Үкерә. Ужас, Алла сакласын. Азакласын дип безгә ашарга. Ну, кара бу эко режим булдымы? Бу эко режимы беренче монда эко режимда шунысы бар. Коробка чынлап та теге оңгырая әзерәк. Мәсәлән, газга басасың, әзерәк уйлап тора, аннан соң алып китә инде. Мин үземчә ничектер ияләндем аңа, алданрак басырга, нитәргә, аннан миңа проблема китермәй. Зөфәт без эко режимны сынап карадыгымы? Хәзер мәсәлән без күчерә алабыз, нормально гына, әйтик, нормально, мужикларча. Ул ничек дип атала мужикларча режим? Нормально. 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 Менә ул бара, тупитми коробка. Ул менә машинага зыянлы түгелмесең, шул каты итеп скорость җыясың да, аннан соң кинәт туктыйсың. Ул машинага бирә инде бер. Әйе, шул. Тормозная системага
Аның тизрәк эштән чыга була бит. Износ була. Әйе. Эштән чыга ул тизрәк, ләкин вакыты белән ярый, ничек ярамасын. Бар. Үзеңне мужик итеп хис итәр өчен. Андан соң бар инде мәсәлән спорт, юк, монда спортны кушмый әле, чөнки юллар әзрәк начарак. Әйдә менә монда снег дигәнне кушып карый. Менә ул уже мин теге үзем рульдә утыргач сизәм вальяжны бара уже. Хатын-кызлар скима. Тыныч кына. Юк, тыныч мужик дигән режим. Тегесе безнең ни? Тыныч булмаган мужик. Каты холыклы мужик, амасы тыныч күңелле мужик. Басасың, аннан соң мин әйттем бит басасың дип мәсәлән. Син сиздеңме, аннан соң гына әле алып китте. Менә хәзер басам мин, бастым мин уже. Менә. Әле генә алып китте, шулай иттереп. Безнең бөтен режимнардан алынып атылды уже. Теге адаптивный круизлар бернәрсә кушып булмый, круиз контрольләрне дә кушып булмый. Үзең генә барасың, ничек телисең. Бу да кыш вакытында теге полный приводны тизрәк кушыр өчен режим. Бу нәрсәле безнең спорт режимы бит, әйме? Әйе, спортта барабыз без. Ләкин бу спорт режимының нәрсәсе бар. Бердән-бер минусы дигән инде ул кисәгә бәрә. Бензинны бик каты ашыймы. Менә шул минусы бар. Һәм кинәт туктый. Юк, туктавын булай. Әйе, туктау. Йомшак туктады. Әйе, монда тормоз, тормозная система һәм подвескаларга вообще сүзем юк. Миңа ошый. Бишле куябыз, әйме? Асына бишле. Менә шушы хәзер без синең белән тест-драйв үткәрәбез. Кайсы яклары сине, бик ошап җитми, кайсына син мәсәлән шушы машинаны уйлап тапкан кешеләргә әйтерең, җегетләр, менә бу әйберне башкачарак эшләйсе иде бит дип. Менә кулланучы водитель буларак. Менә мин хәзер поворотник куштым. Әйе. Сен нервыңа тимиме ул тавыш? Менә минем ничектер ул башка тиеп тора. Мәсәлән, менә хәзер Тактак дигән тавышны яратмыйсың. Синең теге Mitsubishi иде бит, или Mitsubishi ничек иде, Mitsubishi или Mitsubishi ма? Mitsubishi булай дөресе, но кеше Mitsubishi. Ничек теле шулай әйтә. Аның тавышлары ничек чыга иде, менә поворотникларны калыш. Аның тавышын көйләп булмый калтырак. Ну, бәлки дальнейшем берничек төзәтерләр аны. Миңа мәсәлән үземә поворотник тавышы ишетелсә, миңа ошамый. Җәмәгать, менә сез дә җавап бирегез әле. Сезгә менә шушы поворотникның тавышы нервыгызга тияме, юкмы? Минем мәсәлән тиянем юк, һәм кемгәдер тия дип башыма да килми иде. Менә хәзер Фәтне очраткач аңладым, андый кешеләр дә бар икән. Шуңа күрә бәлки сезнең арада да бардыр. Һәм бу проблеманы ничек сез хәл итәсез? Мәсәлән, нервыгызга дисә, бәлки сез гомумән машинаны алыштырасыздыр, әйме? Поворотник кушасыз. Әйе. Калса BMW йөртүчеләр шундыйдыр. Кара, мин BMW-ны йөртүчеләргә гел шаккатам. Менә аны йөртүчеләр ниндидер аралар нык аерылып тора, әйме? Алар менә ничектер гел алар узарга тырышалар, әйме? Югыйсә сине узып китәләр. Карыйсың, син барыбер алда торган светофорда барыбер сез тигезләшәсез, әйме? Һәм менә шулай кылтаю, теге тавышлар чыгарып, мин уйлыйм, нәрсәгә кирәк? Ул менә шул кадәр ни түземсез микән холыклы кешеләр алар? Монда кешедән дә тора сүз дә юк, ләкин шунысы бар. Мәсәлән, без спорт режимны кушып алдык бит. Анда экрангә бассаң да син алып китә һаман, алып китә, ул дергә итә, йөрттерә, шулай иттереп. Ну, BMW-ның күбесе шундый система ясалган. Шундый коробка тиз күчерелә торган, мощность яхшыларның. Шуңа күрә да, менә машинадан да тора ул. И то, что ул BMW кешеләре шундый, шунсыз йөртәләр дип инде. Юк, ул машинасы да шундый, к сожалению. Ул менә шундый режимны яраткан кешеләргә әйбәттер дип уйлыйм. BMW-да уны йөрткән бармы соң? Күп, әйе, бар. Менә аның ролена утырач башка кешегә әйләнгәнеңне хис итмисеңме? Һаманда шул Зөлфәтме, әллә башка төрле Зөлфәткә әйләнәсеңме син? Юк, кешелек ягыннан үзеңмисең аны точно. Бәтәш тәгәрмәш. Кытай машиналарына мөнәсәбәтең ничек синең? Стереотип түгел инде, ләкин мин ничектер ара күңел тартмыйм. Кытай булганга түгел, Нәрсәсе шикләндерә? Белмим, ничек дип әйтим инде. Менә бүгенге көндә дөнья күләм базарда инде үз исемнәрен һәм аклаган һәм ничә еллык шушы юнәлештә дигән машина индустриясында дип әйтик инде исемнәре булган брендлар бар.
Әйтергә ярадыр инде, Toyota булсын. Болай бездә ярый. Минеке иң яраткан бренд ул Toyota инде. Toyota алар иң рентабельный машиналар дип саныйм мин. Әлбәттә инде бар немецлар, ләкин аларның да бар кимчелекләре. Һәм менә шулар белән алар Кытай машиналары никадәр яхшы һәм заманча эшләнгән, яңа анда технологиялар белән яңа уйлап табылган булса да, анда ниләр буенча мәсәлән, электроникалары һәм башкалары Тышкы кыяфәт бик матур булса, матур булса да, бер гыйбарә тышы ялтырый, içi калтырый. Кытай машиналарына мин булай куйыр идем. Бу инде минең шәхси мөнәсәбәт, бәлки чынлап яхшыдыр. Кытай машинасы турында бит безнең ил икегә бүленде. Кытай машинасы әйбәт диючеләр һәм Кытай машинасы начар диючеләр. Әмма Кытай машинасын начар дип әйтүчеләрнең 99%-ында Иман Камил Кытай машинасына утырып караган юк. Алар әлбәттә дизайн ягыннан бик матур иде. Элекеге таксида йөргән чирләр фәләннәр түгел бит. Икенче эшләп чыгардылар. Бары ничек эшләйтер белмим, бәлки матур куялар. Шуңа күрә мин тегеләй дә болай дип әйтә алмыйм, мин куркам Кытай машиналарынан, чөнки гомумән бу заманча машиналардан куркам. Чөнки электроник ягыннан бит инде алар заманча җиһазландырылган һәм беләм андый вакыйгаларны, чөнки бездәге әле аны карап торырлык белгечләр юк. Инде ул халыкның фикере ул теге Кытай шүгет дигән фикердә барлыкка килгән тагын бер фикер. Кытайдан бер начар дигән шуннан гына чыккан, чөнки белеп әйтүләр түгел әйтмәкче булган. Әле ул практик күрсәтми. Ул практикасы юк әле. Ниндер нәтиҗә ясарга була, тыштан караганда бик матур. Безнең эштә Москвич бар. Ул да Кытай машинасы бит. Кытайга. Валай утырып йөргәндә рәхәт. Валай белән Кытай машинасын алып та сатып тотарлык түгел. Әмма мин Toyotаны Кытай машинасына алмаштырмас идем. Кытай машиналарына яхшы карыйм. Хавалмы. Миңа бик ошый. Теләп утырар идем. Әлегә андый мөмкинлек юк. Шуңа күрә булганы белән канәгатьләнергә туры килә. Синең Кытай машиналарына мөнәсәбәтең ничек? Мен аны белмим бит. Нишләп менә кызыксыну юк имесең? Менә шушы Toyota Corollaдан соң Кытайга утырыйм әле. Анда йөргән кешеләрдән сорашкан бар. Нәрсә? Алар начар түгел диләр, әйбәт диләр. Ләкин иномаркага ук җитте бетми дип кенә әйтәләр. Чын читтән, барыбер безнең машиналардан бермә-бер әйбәт инде үзебезнекен. Миңа машина белән килеп туктагач, һаман йөрисең менә. Шаккаталар инде. Инде беләм менә 60-тан узгач туктаган кешеләрне беләм. Мәйтемник машина куркабыз дип, ни шикләнәбез диләр. Реакциядән ди түгел, кеше түгел дип инде. Утыра куркабарсыңдар икән. Ә мин машинага утырсам ял итәм. Бәтәш тәгәрмәш. Хөрмәтле тамашачылар, Бәтәш тәгәрмәш тапшыру кысаларына безнең әле практик ягыннан да булачак сәхифә, ягъни төрле интернетта кулдан алынган, сатылган, ягъни кулдан алган очракта интернетта нәрсәгә игътибар итәргә кирәклеге буенча без сезгә хәзер киңәшләр бирәчәкбез. Менә без хәзер ачтык Авито дигән сайтны, әйме, Зөлфәт? Бүгенге обзор ясалган машинаны без карыйбыз Авитода. Димәк, менә Зөлфәт җыя аның атамасын. Менә безнең беренче күзгә ташланган бәя 1 789 000. Менә беләсеңме, шуның ише Авито һәм башка сайтларда бәя киметелеп күрсәтелә бит. Аннан соң ачып карый башлыйсың, шалтырата башлыйсың. Безнең бәя бер дөрес түгел, менә актуаль бәя фәлән дип, аның тагын 1 миллионга арта торган була, әйме? Менә шул бәя ягына ничегрәк ориенташырга монда? Бәя ягыннан иң беренче, иң дөресе ул RRS-ны карап була инде. RRS ул рыночный стоимость дисәң була инде. Гади телдә ул менә аны официальный сайтлардан карап була. Мәсәлән, безнең бүген Хавал Джулиан бит инде, аның официальный сайтына керәсең, шунда инде bütün бәяләр куелган, шын дөрес бәяләр. Менә ул үзгәрә икән, мәсәлән, монда 1 789-га берничек тә ул машинаны алып булмый, чөнки иң арзаннары анда, мәсәлән, мин үзем күрше дилерларга да йөрсәм, үзебезнең эшнең дилерына утырсак та, без андагы бәяләрне аңлыйбыз. Ул где-то 2 миллион 300-дән башлана тагын. 1 789 дигән бәяләр точно юк. Димәк, моңа ышанасы түгел. Ышанасы юк. Мәсәлән, монда пробеглы китте инде. Мәсәлән, без бүген пробегларны тикшерәбез бит инде. Менә пробегларга керәбез, 1 791-гә сатыла дигән, 1.5-ле бу робот. 1.5 ул нәрсә дигән аңа? 1.5 ул моторның көче. Буларның бүтән Китай машинасында дисәң дә була инде, 1.5-ле моторлар тора.
Бу яхшы саналамы гомумән машина өчен? Мәсәлән, теге BMW-лар, Mercedes-ларның аларның ниндирәк сан? BMW-ларның да була ул бердә бишле, ләкин теге объем, менә бу двигательнең объемы дигәндә була бөтенләй анда 2-дә 5ләр, 3ләр, анда тагын да үскәрәк саннар. Бердә 5ле булай автоспортларда катнашканда бердә 5ле бер нәрсә дә түгел инде. Ул менә городской йөрүдә, тынышка йөргәндә әйбәт дип. Ләкин моның шунысы бар, турбина бар. Турбина күпмедер көч бирә инде өсти. Шуның аркасында гына мондый гәүдәле машинаны алып бара ала инде. Күпмедер. Димәк, кара, бердә 5 ул тагын нинди параметрлар игътибар итәбез? Монда 50,000 пробег аның. 50,000 пробег, ул бер карасаң күп тә түгел, әз дә түгел инде. Әз дә түгел дигәне ул машинада уже аңлыйсың. Мәсәлән, 50,000 аның бөтен нәрсәсе килеп чыга инде, уже теге килеп чыга алса, ул уже 50,000 аңлыйсың. Менә монсы, теге мотордан майлар акса уже күренә инде. Барлык нәрсәләр күренәчәк. 50,000 бер карасаң теге начар түгел. Куркытырга тиеш түгел, әйме кешене басырсаң. Син күрә аласың анда Бүтән шире чыгып бетәчәк, шушы шире беленәчәк шушы пробегка җиткәнче. Иң беренче инде теге үзеңә карасаң машинаны теге якынлайтып карыйсың инде тышкы өлешен. Менә кара, менә бу тышкы кыяфәтен карыйбыз, әйме син ничегрәк бәялисең? Бар да идеальмы? Менә хәзерге вакытта теге әллә аермалар күренми, чөнки менә монда гына бампер алышынган кебек, теге үзең дә сизәсең икән син. Менә төсләре Менә мин уйлыйм, менә бу бер тень бирә иде менә шул. Менә аны инде уже теге машина барып караганнан соң аңлашылар. Менә шул гына күрәм, булай теге бернинди менә сары төсләр дә күренми, рыжыклар да күренми менә. Нәрсә, рыжыклар? Рыжык дип нәрсәне шулай дип атыйлар? Рыжык ул шери башласа машина, уже рыжык дияр инде менә ул шери булган. Күрә башлаган. Китай машинасының иң курыкканы шул бит аны. Ул үз вакытында алдагы елгылар шери башлайды. Тиз шери, тишләй. Тиз дигәнең ул ничә елда шери башларга мөмкин? 2нче ел. Ого. Ул нәрсәгә бәйле, димәк, сыйфатсыз материаллар кулланылганмы? Монда иң беренче чиратта ул металл, безнең ил өчен ясалмаган була инде. Икенче чиратта ул инде оцинковка дигән нәрсә бар бу дөньяда. Менә аны кулланмыйлар. Ул шулай ук Лада машиналарында кулланмый, күпмедер елга 20 елдан куллана башладылар мисалы. Анда да инде кузовның бөтен җиреннән түгел, вак-вак төшләрендә кулланалар. Кыйммәт булганга шулай микән? Машина кыйммәтләттерә. Ул үзе бәясе бар инде. Аннан соң икенче каравыбыз безнең монда рыночный стоимость микән булмый. Без карыйтан хәзерге вакытта сайт ул рынокны бирә, спорный, но барып бирә. Мин шуны карар идем. Менә без карыйбыз менә, монда нинди бәя безнең? 1,791 дип куелган. Бу комплектация ягыннан не самый простой, чөнки уже монда күпчелек функциялар бар. Карап китсәк, мәсәлән, безнең бүгенгедән аермасы бар инде. Монда элит дип аңлыйм мин. Элит дигән комплектация. Но тоже начар түгел. Комплектация үзенә карата мин начар димәсем. Üçüncüden карап китәбез инде, монда бер хуҗа. Бер хуҗада булу машина тоже яхшы. Икенчедән менә ДТП не найдено. Кара, менә беренче хуҗага әйләнеп кайтабыз икән. Аны менә каян булса тикшереп буламы? Дөрестән дә бер генә хуҗа булган микән или юк микән? Менә бит инде шушы безнең сайтта автотека дигән нәрсә бар. Менә шуны карыйбыз без. Аның чынлап та бер хуҗа дип тора инде. Монда мәсәлән кеше 3 хуҗа дип куйса, шуның дөрестендә бер генә хуҗа булса, менә монда ошибкалар күрсәтелә. Менә шуның белән дә кулланып була. Мин теге монда акча бетермичә дә өйрәтмәкче булам инде кешене ничек карарга. Чөнки автотека ул кыйбатлы нәрсә дип инде, мәсәлән, машина эзләгәндә һәрберсенә 160-тан артык сум бетерә башласаң, анда мәсәлән, кызык өчен генә һәрберсенә итә башласаң, 10 машина карасаң, 1600 уже. Бит инде әз акча түгел. Монда менә бернинди акча бетермичә дә карап була. Бер хуҗа моны ДТП не найдено. Менә монда нәрсәгә ДТП не найдено дидем, бит инде авиатора просто куеп та була инде. Бу автотекасы тикшерә, чынлап та ДТП не найдено икән. Шалтыратып сорарга кирәк инде кешенең
ең бірінші сұрау неге сатады мен сұрарым шулай деп кіші бетінде алдашып та айтырға мүмкін шын себебін айтмасқа мүмкін аны бетінде сен сразу аңлайсың сен алғаннан сар ол көбірек ойлай нәрсе айтырға нәрсе аны бар теге нервлана башлай сен алғаннан сар бетінде ол сезіле сені шектендіруге тиіс реакция мен барып та тұрмасайын андай тиз әйбір сот сайын машинаны мәселен болғалай бізге де алып келер мәселен машинаны теге тиз саталар 2-3 мың юрлер де кіші автокредитқа ала қазір уақытта автокредитқа ала да кредитini төлей алмай да мынандай сұрақтарда болғалай ол батылған арқасында түгел енді мына именно шол төлей алмағаннан бәтәш тәгәрмәш біз сөйләшуебезне һәм Казан урамнарын гизүебезне дәвам итәбез. Зөлфәт сиңа хәзайда минем Тишек ТВ сәхифәсендә акча санаганны ярата дигән рубрика бар. Шушы акча санаган рубрикасын без исә менә бу бәтәш тәгәрмәштә кертик инде һәм акча турында сөйләшик. Гомумән бәяләргә белән хәлләр ничегрәк хәзер машина сату өлкәсендә ни дәрәҗәдә еш үзгәрә? 250 евро, знаете, сколько это? Это несколько раз больше, чем это. Еш үзгәрүе аның теге бу акцияларны санасмасак bir qarasang ул сирәк үзгәрә дигәндәй bir елга bir 2-3 тапкыр дигәндәй үзгәрүе. Прям вот теге завод үзгәртә дигән объявление чыга. Ул елга 2-3 була инде. Менә акциялар мәсәлән хәзер декабрьдә бүтән автосалоннар яңа машинаны карасак бөтенесе төшерде бәяләрне. Чөнки ул төшерү нәрсәдән була инде. 23 елгы машинаны бит сатып бетерергә кирәк. 24-не инде. 23-тә дим. 24-нче елгы машинаны сатып бетереп, уже 25-кә яңа машина белән керергә кирәк. Менә шул аркасында теге күпчелек автосалоннар даже минуска да сата башлады үзенең машинаны. Һәм ул яктан декабрьдә да үзенчә определенный машиналар өчен алу бик яхшы. Демәк, халыкка иң отышлы вакыт нәкъ декабрь, әйме? Машиналарда. Не всегда. Юкмы? Бүтән машинада да эш түгел бу. Теге определенный машинаны карарга кирәк. Кайсылары мәсәлән? Мин кирәк маркаларымысын. Ладаларныкы бер кайчан да аны декабрьскә акциялар оештырмыйчаклар. Чөнки әйбер хәзер дөньяда безнең Россиядә ладалар иң күп сатылган машина. Аларның хоть шунда 22-нче елгы бул бары алачаклар, өр-яңа булса инде, өр-яңа бәя белән инде. Так что ладага ул андай акциялар юк. Мәсәлән, Китай машиналарында да елын караган может быть бар инде. Шул элеге инде, мәсәлән, шушы Toyota'ны узып китте, бик каты куртойланып. Барыбер светофорда күрешәбез аңа. Күрешербез. Вот, менә андый машиналарга ул электә барайы, хәзердә мәсәлән, иномаркаларга ул акциялар эшли. Мәсәлән, шушы Хавайлга да эшлидер дип уйлыйм мин. Сам шушы бәяләргә күрсәк, менә шушы машиналарның инде 2 миллион 300 дан башлап инде, ул 2 миллион 800-гә хәтле бу максимум була ала инде. Теге наличка алсам, бер дискет карсы, бер нәрсәсез 2 миллион 800 иң кыйбаты менә шушы комплектация дигәндә. Иң арзаны ул хәзерге вакытта яңа машиналарга килгәндә Lada Grantалар. Lada Grantаның әле вакыты белән аның господдержкалары да була. Господдержкаларында тоже бик яхшы нәрсә дип әйтим инде. Господдержка белән булган чакта күпме мәсәлән сатылыгы? Сату эшеме барамы? Юк, менә сен сатып алучы күпмедән тәкъдим ителә ул? Нинди 700 суммадан? мең тирәсеннән башланачак грантлар. Хәзер бетте инде, кстати. Ну, булай 700 мең. Бу эко-режимме? Әйе. 700 мең тирәсеннән башлана, господдержкалар белән алсаң инде. Ул шунысы бар, Россиядә шушы хавал Жулионнарга да туры килә иде, вакыты белән. Анда бөтенләй 400 мең скидка, мәсәлән, 2 миллион 800 тора ди машина, син 2 миллион 400-гә аласың. Тоже бик яхшы. Яхшы инде, син бу машинаны кайбер җирләрендә үтереп мактыйсың, кайбер җирләрендә катыгына сүгәсең. Ни өчен менә шушы машинаны сайларга булдың? Мин үзем иң беренче чиратта ничек сатып алдым бу машинаны. Утырайым автосалонда үзебезнекендә инде. Кызыгышым гына
кредитқа давлениеға жібердім. Әлі ол уақытта хатын да, әнелер де, әтилер де бір кім де білмейді. Жібердім де енді, давление келді. Господдержка бар ай ол уақытта. Господдержка бойынша Бұл жібердім. сентябрьда бит, дейме? Мен айттым, әйде, соның бойынша жіберіп қоректа давление келді. Бұл машина қойды, мен просто ұшады. Шошы салон, функциялар бүтін нәрселері де ұшады. Фотонға шатыратам. Ол алды да енді. Ой, дурак! Сен нәрсеге соң Китай дейді. Сен Китайларды сүгәсің, сен нәрсеге аласың аны. Демек сен Қытайны сүгә тұрған кішілерден идең, айме? Сүгә тұрған түгел енді. Мен мұнда да сүктім бит енді. Бар аның плюстары Китай машинасы, бар минуслары. Ол любой машинаның. Mesela шол Toyota біздің Қошыда бара. Аныңда теге да ол надежный, но ал мындағы кебек удобный түгел бит. Біз удобствоға барабыз. Аның надежность белән ала. Мин моны да надежный түгел дип әйтә алмыйм. Машина шундый нәрсә инде. Bütün нәрсәсе дә ошап бетмәскә может. Мәсәлән, шул ук бит. Поворотный мин мәсәлән миңа ошамый. Сиңа ул барбар. Менә шундый теге факторларны карыйбыз. Кемгәдер менә нәрсәсе ошамый, кемгәдер нәрсәсе ошый. Менә шундый мин уртача гына караучы кешем, һәм мин күбрәк да японецларны яратучы инде. Немецларга да ул кызыксынмыйм мин. Һәм кисәк кенә шулай итеп Китайга утыру, инде хатынны шаккаттырды. Аннан соң ул ышанмады. Шайтасын дип уйлады, айме? Килеп туктаганча ышанмады. Бәтәш, тәгәрмәш. Имам, бүгін нинди машинада йөрисең? Һәм ничә ел була инде анда йөргәнеңә? Бұл не? Toyota Corolla да хәзер тол рияна түгел инде. Ана кирде. Көмәк эшле хөкүмәткә рәхмәт, миңа машина бирде. Бәлүр каләмиясе булып итәрсең бу ел. Булады. Әйе. Улым Булат инде, әти син яхшы машинада йөргән инде. Менә сиңа Toyota булады да мин җиремдә булады. Алды да. Дигән булды әле. Әдемә менә Toyota Corolla-ның нинди үзеңә уңай һәм кимчел якларын күрәсең? Миңа кимчелеген күрмим. Иң башта курыкканым мин автомат коробка булгач янәшеп булмас дип. Башта ишек алдына бер инәп килдем. Караштырырыгыз. Куркуданнан соң улымны инде аэропортка уже килеп кайтканда шомарып беткән. Ветренда. Хәзер механикага утырырга куркам. Шулаймы? Ой, җантас бит. Бер картоп куйдың, тик барасың. Бер аяктан. Улицада юлаймы күчерергә кирәк дип. Бәтәш, тәгәрмәш. Дуслар, без яңадан әйләнеп кайтабыз безнең машинага, тест-драйвка һәм машиналарын әле тикшерәчәкбез, колонкалардан тавышларның ничегрәк чыкканын. Һәм башлыйбыз бу музыкаль күчтәнәчебезне, безнең тапшыруның саундтрегыны әйләнәчәк Ал Канатның 167 ат җырына. Без аны бердә урлап куймыйбыз, җырлатмыйбыз. Рөхсәт алынган Ал Канатның солисты Артур Исламов белән без элемтәгә кердек. Рөхсәт бирде, шуңа күрә без курыкмыйча үзебез дә тыңлай алабыз һәм сезгә дә тыңлата алабыз бу җырны. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт Артур Исламовка бер уңайдан. Бу ортасында. Шашажы. Сездән ни бары? Алардан anlamazlar senin tüpsüz könülünü. Tozanğa karamastan min aşam gözlerimni. 160 jipizat jigilgan kapot ostunda 365 gün min çapam xayalım yolunda yaşarım saatga mina motor javar jarvan baridan yolazga
Сүгіп аламдыр енді. Сен әзірек тауышы нормальный дейін, но мен сүгірмін енді. Хорошо деп айтерсің. Біз енді, конечно, язабыз. Уже? Yok, жамағат, нешік бар шулай деп айтабыз, Зүлфат нендегіне указание берсе, бұл біздің 100% дұрыстық айта тұрған тапсыру. Идеяда, шынапта мен әзірек сүгәсім келі, чүнки машинаның шонсы бар, шумоизоляция бек нашар менің үшін теге. Демек, бұндағы жырына урамда яқшы іштелер, Урамда іштілі, ана сон мәсәлем теге музыка қоймасан, мәсәлем біз тынышқа барабыз бейт. Біздің тегірмеш тауыштары бек қоты іштілі. Сені сезгенсің бе? Yok, сезмеді. Ол тегірмеш тауыштары сезілі, урам тауышы іштілі. Ана сон трасса барғанда сен музыка қоймайсан екен, сен яңғырап барады тауыш, урам тауышы. Бек қоты мұнда. Ол шумоизоляция бек ішлетірге керек енді. Мына заводтан шығарылса, бек яқшы болар. Ал шумоизоляцияны нешік яқсылар ма екен? Аны официальный дилерді ясаттырып. А конкретно нәрсе ябыштыралар ма? Нешігірек мұның іші конкретно башқарыла? Аның... Қоя нәрсе ябыштыралар? Ол, смотря, да, сенің тауышын, мәсәлем, мен бұл машинаға полностью ясаттыр емінде. Ишіклерге специально шондай материал енді, шоны ябыштыралар. Сен капот астыңа қойылғанлар, арқыларыңа тәгірмештен кірсе енді, мәсәлем, багажнигіңа қоян сен тауыш кірі деп айтасың кішерге, мәсәлем, аны ішеушерге, шонда алар ябыштырып шығалар. Әвәл шамын білен еткенде, міне сенің машинаға көп мүге түшәрі дем екен шумоизоляцияны орнаштыру? Мен теге өзім сұрашқаным жоқ, конечно, но мен қолса бір 70 мың точно болады. Шама білен айтсақ. Бірді арзан нәрсе түгілін дейін? Ол машина бала көбіктір, міне балаларға оқша жәлемейлер бет, тұталар, міне машинаңа да шулай жәлі болмай, ме? Yok, ya жәллисің, ya жүрмейсің гіне болып шығайынды. Міне шулай болайынды ол. Нешіктір, аны бүгін әйтілді бекен біздің шоша тапшыруда екінші қатының көбек көресің. Әлі де бұна бәйті бір қой вақыт бірінші қатын қада екен әлі ол? Міне шолдырақ смысылда бірінші қатын деп тәйтмәсім, ол сен өзіңнен нешікті тұтасың кіші яғында, мәсәм шулық машиналарына айтам BMW-ларда да. Ол кіші нешік тұрмышта да ол кипишной бұлай екен, ол рульда да кипишной машинаға салыша. Тыныш кіші бұлай екен, ол тыныш, ондай әкірінгена машина. Семейный кіші бұлай екен, ол семейный машина ола. Ол сенің Зигзаг сыңарың болып шығайын, зигзаг сыңарың. Зигзагың бұла. Біз қазір қышқы уақыт дегенде, бұл өзінше бір күзді. Мұнда панорама мен жай жеткеш, ашып, оны полностью ашылайды. Ортқа кетіп барада. Мен бір тапқар кімнедер рөліға отырып, сонда башына тағып қарысы келе барғанда. Итіп күрен қарысы келе ме? Шолпаның башын тығып, неткені қолларын жайып, қышқырған ек ма? Кабриолетта жүргенде, как раз BMW-да кабриолет алған ек біз. Анда ол қойырақта қолларын көтерейіп. Қызы. Даже мен айтайын, қолларын көтеріп қарайын дедім. Қойда көпмігі алдығы сіз ол BMW-ны кабриолетні арендаға? Калининград. Калининградта неше сағатке? Нешедір күнгі алдық біз ана. Шолайық мұне? Көпмігі алды түшті ол сізге? Бір күні жейді міне. Бір қарасаң, Qozonda andini izlesang, topsang, ол көпке қибатырақ болады. Шолай бұл әлі арзан дейсің, еме жейді? Калининградта бүтін нәрсе арзан керек. Mesela taksiler bir точкадан екінші точкаға анда 100-150 сум шығайы. Mesela сен Мәскеуде айтырып жүрген бар мысың? 100-150? Қойайды. Мен білесің, мен қайта Шаллыға Шаллыда үйден аэропортқа қадар бару, орташа 1000 сум тұра. Но аңлашыла ол 40 минут үшін. Ну, білмеймін, барып Шаллы үшін емші қибат. Но шул уақытта мен Мәскеуде, бүгін үйден келдім метроға, аэропортқа, шолай 1000 теңге түсті. Міне, уақыт яғына әзірек болды, 25 минутта мен келіп жеттім. Бары бір Мәскеу білен, қазір бір қоғанда білесің, қарайым, Мәскеу білен регионларының қызмет қоқыт тегізләші башлады ақырысы. Çünkü бәйелер шуық, продуктларға бәйелер шуық, бүтін нәрсеге бәйе арты. Шуңа көре
Bilmiyorum indi. Ну, такси дөрестән дә нык кыйммәт. Ну, bir qarasam монда таксистларына су булмый. Аяларның да акчасы, бараларның да коммуналка түлисе. Юк, гомумән тормышта бер әйбер генә кыйммәтләнә алмый. Чөнки бер әйбер кыйммәтләнә башласа, ул үз артыннан башкаларны ияртә. 167 zat Jigilgen kapot astında 365 gün Min şapam hayalım yağına Yaşakrım sağatka Min amator jırlar Berile dörezge Tizlikten kızgan yıldızlar Шуның белән, хөрмәтле тамашачылар, безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Зөлфәт, ниндирәк синең хис кичерешләрең шушы тапшырудан? Миңа бик ошады бүгенге көн. Миңа машина да ошады. Син белән дә эшләп ошады. Хәзер тамашачыларга шуны гына әйтәсем килә. Сезгә рәхмәт безне ахырга хәтле караганыгыз өчен. Зөлфәт, миңа да синең белән эшләү ошады. Гомумән, мин менә шулай кадрда кем беләндер эшләргә күнекмәгән, чөнки мин һәрвакыт бер үзем. Менә Зөлфәт белән эшләгәч, чыннан да менә профессионал белән эшләү зур рәхәт икән. Ул менә машинаны беләсезме, менә үзиге алып кергән шикелле кешене, Зөлфәтнең дә күзләре үзе шикелле машинаның бөтен кирәкле һәм кирәксез авырткан җирләрен күрә. Җәмәгать, тагын кайсы машиналарны тикшерик, карыйк, күрсәтик. Бу турыда фикерләрегезне языгыз. Бу тапшыру гомумән хатын-кызларга да кызык булгандыр дип уйлыйм. Ләкин хатын-кызлар, зинһар өчен күрсәтегез үзегезнең ирләрегезгә татар телендә ирләр дә карарлык контент бар ул дип менә күрсәтерлек булсын. Без бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Сезнең белән Зөлфәт Һәм Ленарида. Исән сау булыгыз. Бәтәш, тәгәрмәш, бәтәш, тәгәрмәш